Hayırlı günler. Әйдәгез иң башта сезнең белән танышып узыйк әле. Сез кем буласыз безнең кайсы яклардан? Исәнмесез тагын бер кат. Минем исемем Шәвәлиева Зәринә. Мин Туймазы шәһәрендә туган идем. Аннары Казан шәһәрендә белем алып, монда Чаллыга килдем бу елны. Актриса булып эшлим. Чаллы Татар дәүләт драма театрында. Яхшы. Менә бүген сезнең репетициягызда булырга туры килде. Бик сезнең ролегез бик кызыклы. Әйдәгез шул турыда сөйләп узыйк әле. Сез безнең 21 декабрь көнне булачак премьерада патша кызы ролен башкарасыз, шулай бит? Минем ролем патша кызы Гөлзифа. Минем өчен бу бик кызык роль булды. Чөнки белмим ничек шулай чыккан икән, менә мәктәпләрдә дә, мәктәптә укыганда да, институтта укыганда мин гел шул кышкы яңа ел елкаларында мин гел я берәр убырлы карчык мин, я берәр менә әшәке ниндидер персонаж. Хәзер бу театрга килдек тә, миңа менә патша кызы ролен бирделәр. Наконец-то диярем урысча. Аллага шөкер. Бик шат булдым, чөнки мин үземне бик матур кыз дип санамыйм инде. Ну, шу хәтле ямсыз да түгел инде. Ник соң гел убырлы карчыклар дип менә гел уйлап йөридем. Хәзер менә Олег Мадиярович, рәхмәт, һәм патша кызы. Димәк, сезне ишеткәннәр. Күпләр ишеткән мине, Олег Мадияровичка биргәннәр инде шул фикерне, уй дип. Һәм менә минем шул урында тагын бер сорау туды. Яхшы кеше була торып, начар сыйфатка ия булган рольләрне башкару ничегрәк менә сезнең өчен? Менә үзегез әйтеп үттегез бит. Үземне бик яхшы кеше дип шутлам, чөнки мин бик явыз була алам. Ләкин справедлив диярбез инде. Гадел. Гадел, бик гадел, явыз бер кызыкай инде мин. Шуңа күрә мин үземнең характер буенча әйтә алам, бик парадоксаль кеше. Чөнки бер яктан мин ничектер йомшаграк та була алам, берәр ниндидер кәеф шундый, шулай туры килсә, йомшак, ярдәмчел, ләкин бик явыз, кырыс була да алам. Кирәк-кирәкмәгәндә беркемгә тавышымны да күтәреп алырга мөмкин. Димәк, тормышта да чын артист. Дип әйтсәк тә була, шулай бит? Шулай инде. Шуңа күрә бу персонажларны уйнарга инде һәрбер персонажга үзенең подход кирәк инде. Аны ничектер аңларга кирәк. Һәм ничек әйтим инде? Явыз кырыс явыз персонажларда да аларның да ниндидер мотивациясы бар, ник алар шулай эшлиләр, аларны аңларга кирәк. Син аны аңласаң, аны йөреп чыгып була дип уйлыйм. Һәм тагын шушы патша кызы ролен әйләнеп кайтсак, ролегез үзегезгә кай ягы белән кызыклы дип таптыгыз менә шушы рольне башкарыр алдыннан? Патша кызы Гөлзифа. Бик кызык роль. Чөнки бу кыз миңа калса икенче, әкиятләрдәге икенче патша кызларыннан бик аерылып тора. Бу кыз бу кызда кыюлык бар. Менә ансы бар. Калган әкиятләрдә патша кызлары булай гына 1-2 ел шунда аждаһа янында утыралар, көтеп, ничектер үзенең менә шул төп геройга бер нинди дә ярдәмлек күрсәтмиләр, нинди шулай булай гына йөриләр дә әле. Гөлзифаның менә кыюлыгы бар аның. Теге урысча әйткәндә стержень дип әйтеп була инде бар. Шуңа миңа бу кызык булды инде бу кыз. Аның бу рольне башкарганда тамашачыга шуны ничектер җиткерәсем килә. Менә тамашачыларга күчсәк, дөрестән дә балаларга бу рольләр сәсе белән кайсы ягы белән кызыклы булыр дип уйлыйсыз? Белмим, ничек мин үзем аны барып җиткерермен микән? Балаларга нәрсә кызык булыр микән минем уйнавымда? Берсен генә әйтә алам, бик батыр костюм минем. Безнең Татьяна Шуя бик батыр костюм тикте, аңа прям әйтеп карарга мөмкин. Үземнең ролемне бик яхшы башкарырмын дип уйлыйм. Балаларга ошар дип уйлыйм. Патша кызы бик матур, сөйкемле персонаж булган балаларга ничектер җиткерәсем килә. Бәлки киттешәр. Әлбәттә, Алла бирсәм. Һәм менә бу әлеге спектакль дип әйтегезме, балалар өчен генә микән? Юк. Бу балалар өчен генә спектакль түгел. Без аңлыйбыз балалар белән әниятиләр дә килә. Шуңа күрә аларга да кызык булыр өчен Олег Мадиярович бүтән кешеләрне шунда түгә.
балалар өчен дә, гаилә өчен спектакль. Демәк, әлеге спектакльне барлык гаилә белән килеп тамаша кылып кайтырга менә дигән чара, шулай бит. Һәм тагын шундыйрак сорау биреп карыйсым килә, сезнең фикерегезчә чын актер нинди булырга тиеш? Кызык сорау. Чын актер яхшы кеше булырга тиеш. Гел яхшы кеше булып калырга тиеш. Нинди генә роль башкарса да шулай бит. Коллектив арасында да ничектер үзен әйбәт тотырга тиеш, беркемгә дә ничек кара караш белән карага тиеш түгел. Көнләшүдә булмаска тиеш үзара. Юк, коллегалар арасында көнләшү дигән әйбер булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Ләкин аңа карамастан без барыбыз да кешеләр, без әллә ни хисләр тоябыз. Дөрестән дә шулай. Төрле вакыт булырга мөмкин. Һәм менә гомумән артист булырга хыялланган, менә артист булырга җыенучы укучыларыбыз бардыр безнең гәҗитне укучылар арасында инде. Аларга нинди теләкләр теләр идегез, нинди фикер әйтер идегез? Түземлек һәм тагын бер түземлек. Укыгыз да үзегезнең хыялларыгызга каршы бармагыз. Хыял кая тартса шунда барыгыз дип әйтә алам. Ләкин бик күп көч кирәк була. Тырышлык. Бик күп көч түгәчәксез. Йокламаган төннәрегез дә булачак. Изләнеп йөрергә, гел менә шул процесста булырга кирәк балаларга. Аларга тырышлык инде. Һәм сабырлык. Барысы да килеп чыга. Теләргә генә кирәк, бик нык үзегезгә ышанырга кирәк. Барысы да килеп чыгарга мөмкин. Иң мөһиме теләк инде, шулай бит. Һәм әңгәмәбез ахырында кичкенә генә блиц сорау сезгә, Зәринә. Кыска гына җаваплар. Парашюттан сикерүне сайлар идегезме, әллә инде кояшта кызынума? Парашюттан сикерү. Димәк, сез экстрим яратасыз, әйме? Яратам шунда канны йөртеп алырга. Яхшы. Театр ул сезнең өчен? Театр ул минем өчен минем беренче өем. Беренче, яхшы. Үз өеңдә бәйрәм үткәрер идеңме, әллә инде кунак булып кайтыр идеңме? Кунак булып кайтыр идем. Яхшы. Яшәү девизыгыз нинди икән? Кеше булып калу. Яхшы. Һәм кызыл төсле 3 предмет атагыз әле менә хәзерге вакытта. Помидор, кан һәм аждаһа безнең әкияттәге. Бик зур рәхмәт сезгә. Әңгәмә шундый җанлы килеп чыкты. Алга таба да сезнең белән очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт сезгә дә.